Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллаһу Тааляның сәламе, рахматы һәм бәрәкәте барчабызга да ирешсен дигән теләктә калып, без имамнан сорык тапшыруын башлап җибәрәбез. Сездән килгән сорауларга җавапларны бергәләп эзлибез. Бүген бездә кунакта Салах мәчете имам хатибы, безнең яраткан дустыбыз Тимергали хәзрәт Юлдашев. Хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Сезне шушы студияда күрүзгә бик шатбыз без. Инде безнең тамашачыларыбыз да сезне зарыгып көткәннәрдер. Алардан бик күп безгә сораулар килеп ирешкән. Инде шуңа күрә аларның да вакытын алмыйча әйдәгез башлап җибәрәбез. Һәм беренче сорау: зиратта шардуган хөкеме нинди? Кайбер кешеләр аны куярга ярамый диләр. Аннан тыш, нигә ташка үлгән кешене сурәтләргә ярамый? Әле тагын бер шундый үземдән өстәп әйтәсем килә, бер апа сораган иде, ташка менә фотосурәтләр куярга ярамый дип ишеткәнем бар дип, менә мондагы кебек сорау. Шулай ук бисмиллаһир-рахманир-рахим дип язылган арада аны ярамый дип әйттеләр, аның хөкеме нәрсәдә дип, шулай ук менә бер өстәмә сорау миннән дә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллаһ ва салату ва саламу аля расулиллаһ. Шардуганны ярамый дигән шәригатьтә андый тыю юк. Электән ул шардуганны куялар иде бер максаттан, анда хайваннар кирип таптап каберлек өстен теге нишкәйтәләр аны. Каберлек өстен күркәмлеген, матурлыгын бозмасыннар өчен инде. Кабер бит инде ул барыбер аның карыйлар теге кай вакытта агачта утырталар, матур булсын дип, анда бит инде барыбер хайваннар кирип үзләренең хаҗәтләрен үтиләр, бу бит инде ярамый безнең шәригатьтә. Анда чиста булырга тиеш. Шуңа күрә теләсән инде хайван кирмәсен өчен шардуган куялар иде. Хәзердә куярга була. Әмма ләкин хәзер бит инде зиратны гомумән киртәле балалар, куймалы балалар. Шуңа күрә бәлки хәзер кирәк тә түгел дип әйтәләр. Ләкин инде ул гореф гадәткә кирип калган. Ләкин ул гореф шәригатькә каршы килми. Шуңа күрә куяслары килгән кешеләр куйсын, куясы килмәгән кешеләр куймасын. Менә мин мәсәлән үземнең әтиемнең каберенә куйдым. Ул үзенә күрә шуннан да теге хәтта кешеләр йөргәндә дә басмасын. Барыбер анда кичкенә псигенә керә инде ул аңа нәрсә эшләсен инде. Әмма ләкин зур-зур хайваннар кирип таптамасыннар өчен ул бер күркәм гадәт дип уйлыйм инде, ул шәригатькә каршы килми. Сүрәткә дигәндә гомумән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның хадисе бар бит инде. Сүрәт булган һәм эт кергән җиргә, булган җирдә фәрештәләр керми. Гомумән бу мәсьәләдә, сүрәт мәсьәләсендә ул зиратта гына түгел, гомуми рәвештә ярамый. Өйдә дә ул сүрәтләрне тотырга ярамый. Бар альбом бит инде аның өчен. Нәрсәгә ул сүрәтне куеп торырга? Кайда сүрәт бар, анда фәрештә керми. Шуңа күрә беренчедән, икенчедән ул мәйтнең үзенә авырлык китерә. Мәйтнең хөрмәтенә без аны эшләмибез, ул ярамый. Ләкин бисмиллаһка килгәндә, әгәр дә теге граверлар бар бит инде, теге матур итеп ясыйлар, теге рәсем итеп түгел, теге краска белән, шуқып. Ул ташның неен битерми ул. Аның затлыгын битерми дип әйтәсе килә инде. Ул да шәригатькә каршы килми. Бисмилла әйтеп кенә язу һәм исем, фамилиясе. Шуның белән җитә. Артыгын кирәкми. Сүрәт тә кирәкми, кирәкмәгән шигырьләр дә, башкалар да бер нәрсә кирәкми. Фамилия, исеме, әтисенең исеме, туган елы һәм үлгән елы. Шул җитә. Инде чыннан да бүгенге көндә бик актуаль, теге нинди ташлар салык икән дигән ниләр дә бар, моторларны куялар, савыкларны куялар, бик зурларны куялар. Вахабитларда бит инде ул күпчелек килә, теге исемдә, фамилияларда аларда юк, таш кына куйыгыз бит тә шуның белән. Ничек инде алай? Менә әгәр дә без теге Сауд Арабистанына барсак, анда күпме олы галимнәр, сахабалар, аларның кая кем ятканны без белмибез. Biz indiki Medine şəhərinə kilgəş, Baqiqa barabız ziratqa. Anda İmam Malik, anabız Gayişənin qəbri var, Osman radiyallahu anh'ın qəbirləri var. Onu biz işik tabrıqa teyiş, əgər də onun isimləri yazılmağın bulaş. Bu artıq şu bir kürsətkəş, kürsətməgənə olub durayın. Mında bu yata, mında bu yata. Əlbəttə. Biz onu bilməgəş. Biz hatta özümüzün tırışlığımız bilən tapqaş da mənə mında Osman yatqan ikən bilə biz radiyallahu anh'ın. Anda da bizim şerik etikiz var bundan.
Шариғатта бит инде безнең теге әулияларыбызга барып анда дұға қылып қайту, тәвәссүл дип атала инде ул. Пәйғамбәр саллаллаху шулай каберенә, сахабаларның каберенә, әулияларның, галимнәрнең каберләренә барып без аларга табынмыйбыз бит. Без анда аларга дұға кылабыз һәм шулай ук тәвәссүл кылабыз. Тәвәссүл нәрсә ул? Ул Аллаһ Тәгалә аларның йөрәкләрен пак кылган. Алар мөхәддәс затлар. Аллаһ Тәгалә аларны Пәйғамбәр саллаллаху белән яшәгәнгә күрә хөрмәт итте. Шулай ук әулиялар Аллаһ Тәгаләнең якын дуслары. Һәм Аллаһ Тәгалә аларның дугаларын һичшиксез кабул итә. Я Раббым, шушы пәйгамбәрбез хөрмәтенә, сахабалары хөрмәтенә, шулай ук әулияларның хөрмәтенә дип, безнең гөнаһларыбызны кичер, безгә алар кебек булырга насыйп әйлә, алар кебек яшәргә насыйп әйлә дип әйтүдән нинди каршылык булырга мөмкин шәригатьтә. Ләкин менә бу кайбер вахабчылар, кайберләр генә түгел, күпчелеге бу харам, бу ярамый, Ясин укырга ярамый, Бакара укырга ярамый, Тәбәрәк укырга ярамый. Гомумән харамга чыгаралар. Нәрсәгә дәлиле? Пәйгамбәрбез эшләмәгән. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи гомерендә күп әйберне эшләмәгән, ләкин аның сахабалары эшләгән. Халифәләр эшләгән. Теге тугры халифәләр эшләгән, күп кенә пәйгамбәр эшләмәгән гамәлләрне керттеләр алар. Шул ук таравихны җәмәгать белән Коръәнне җыю булсын. Әйдәгез пәйгамбәрбез эшләмәгән дип Коръәнне җыймыйк. Әйдәгез таравихка җыелмыйк. Әйдәгез икенче азан әйтмик. Икенче азан Госман радиллаһу анһу вакытында кергән. Җомга вакытында әйтелгән икенче азан. Һәм күп кенә шушындый динебезгә яңалык кебек тоелса да, ләкин мөхәддәс булган тугры халифәләр белән сахабалар тарафыннан кертелгән яхшы яңалыклар шәригатькә каршы килмәсә, аны үтәргә ярый. Мәсәлән, нәрсә шәригатькә каршы килә? Безгә 5 вакыт намаз бирелгән икән, без 6-ны укый алмыйбыз. Без нәфил генә укый алабыз. Амында тыю юк. Син Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтмәгән, таравихны җәмәгать белән укыгыз да димәде, укымагыз да димәде. Монда инде кешеләр таравихны теге калдыра башлагач, Гомар радиллаһу анһу мәчеткә җыйды. Һәм 20 рәкъат укыды. Кайдан тапканнар алар 8 дигән рәкъатны? Biraz тирәнрәк керәбез инде. Бу мәсьәләне әйтәсем килә минем. Чөнки 8 рәкъат турында килә фақат Бухаригә алар теге таяналар күбрәк. Бухариның риваятына, ләкин без әгәр дә карасак, бу хадисның чыганагын, беренчедән ул килә бабут тахаджудта, тахаджуд бабында. Һәм ул тахаджуд намазы турында Пәйгамбәр саллаллаху салла Расулуллаһи саллаллаху алейһи ва саллям ан Аиша радиллаһу анха, Аишадан килә. Салла Расулуллаһи саллаллаху алейһи ва саллям 8 ракъат фи Рамадан ва фи гайри Рамадан. Рамазанда укыды, һәм Рамазаннан тыш вакытында да 8 рәкъат тахаджуд укыды дигән. 12 рәкъат дигән риваят бар. Ләкин бу тахаджуд намазының турында сүз бара. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаху алейһи икенче хадисе бар: "Ман қама Рамадан иманан ва ихтисабан." Рамазан айы килеп җитә, шуңа күрә әйтәсем килә, Рамазан турында да бераз әзерлек булсын. Кем Рамазанны торгызды, ягъни таравихны укыды дип әйтәләр галимнәр. Хәтта кайбер шушы аларның галимнәреннән, шу вахабчы галимнәреннән карасагыз, алар үзләре әйтәләр. 20 рәкъат дип. Мәккә шәһәрендә ничә рәкъат укыйлар? 20 укыйлар. Каян алдылар 8-не? Гомар ибн Хаттаб радиллаһу анһу аны сөннәт рәвешендә кертте. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи нәрсә диде? Алейкум бисуннати, сезгә тотынырга кирәк минем сөннәтемә, ва суннати хулафаир рашидин, һәм минем тугры халифәләрнең сөннәтенә диде. Мәсәлән, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи озын шаш белән йөрде. Күп әйтә, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи шулай йөргән. Гали радиллаһу анһу кырынып йөрде. Кемдер Гали радиллаһу анһу менә эшләде дип дәлил итеп ала. Хәзер нәрсә инде Гали пәйгамбәрбезгә иярмәгән кешеме? Ул иң якын Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ике туган энесе була инде ул аның. Һәм тугры халифәләрнең берсе. Аның кызының ире, оныкларының әтисе. Уйлап карагыз. Ничек әгәр дә алар ялгыша ала гоммән? Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте: "Минем сахабаларны сөкмәгез, алар гынахсыз." Ихтилафлар булган, ләкин алар минем сахабаларым. Алар турында нашар сөйләмәгез. Менә шуңа күрә җәмәгать шушындый фикерләр чыгарыр алдыннан
башта әзрәк булса да өйрәнергә кирәк. Менә әйтте бит бер кеше, әгәр дә наданнар дәшмәсә, бәхәсләр дә бетер иде ди. Менә күптән түгел мин әйтәсем килә инде. Тәфсир дәресләрен алып бара торган вакытлар, кай вакытта тәфсир дәресе барганда теге сөйләм телендә сөйлисең, гарәпчә дә теге тәҗвид, кайбер тәҗвидләрне үтәмисең, бисмиллаһир-рахманир-рахим дип әйтте Аллаһ Тәгалә дип аңлатасың бит инде. Шунда берсе яза миңа, нигә Instagramда, хәзрәт, син ар-рахим сүзен дөрес әйтмисең ди. Мәтәм рәхмәт түзәлермен. Ачыламагыз, конечно, сез кешеләрне адаштырасыз булай торып ди. Нәрсә дип әйтим инде миңа? Ярар түзәлермен. Аның белән спортлашуда мәгънә юк. Мин беләм ар-рахим сүзен мин дөрес әйткәнемне беләм, чөнки мин остазларга экзамен биргән. Беләм мин аны. Но аның белән нәрсәгә мин спортлашып торыйм? Менә шундый кешеләр бар кызганыч. Аларга нәрсәгә аңлатып утырырга, алар барыбер үзләренең акыллы итеп саныйлар. 2 сүрә өйрәнделәр дә галим итеп саныйлар. 2 хадис укыдылар да вердикт чыгаралар. Күп кеше белми бит Бухариның мәсәлән Шафиғи булганын. Шуңа күрә аның китабы Шафиғи мазһабына күбрәк туры килә. Күп кеше белми аны. Әмма ләкин Ханафи мазһабында булган кайбер хадисләрне табырга була Муслим риваятләрендә. Ул да сахих. Ничә Бухарида гына бөтенләй бер сахих. Муслимда сахих бит инде. Аны да кабул итәргә кирәк. Ничәп торалар андагы хадисне кабул итмиләр. Шулык мәсәлән, фарыздан соң тәсбих тарту булсын, без сөннәттән соң тартабыз. Ул Муслим риваятында килә. Ничәп сез аны үтәмисез? Шуңа күрә без бу яктан да әйбәт. Фарыздан соң иртәнге намаздан соң 2-дән соң кылабыз. Иладан соң һәм инде ахшам ясудан соң сөннәттән соң кылабыз. Муслим риваятында үтибез. Бухари риваятында үтибез. Ике яктан да без әлхәмдүлилләh әсес бер яктан гына карыйсыз. Шуңа күрә бәхәскә кергән вакытта беренче шаратта надан кешеләр белән бөтенләй сөйләшмәскә кирәк. Алар турында нәрсә турында сөйләшәсең? Менә монда зират мәсьәләсендә дә шул. Агач утыртырга ярамый, тегесе ярамый, монысы ярамый. Каян килгән бу фаразлар? Шәригатьтә бармы ул? Хәтта Ибн Гумар үзе Коръән укыйдыр иде зиратта. Аның турында Ибн Каййим яза. Ибн Каййим кем? Ибн Тайминың укучысы. Алар Ибн Каййимны кем итеп саныйлар? Үзләренең остазлары итеп саныйлар. Ничәп алар сөйләмиләр шуң менә бу риваятларны? Чөнки невыгодно рушәйтмеш ди. Аларга кирәк үзләренең юнәлешен теге дәлилләргә, дөрестләргә, алар гына дөрес, калганнар дөрес түгел. Менә инде алайса шул ук вакытта зират темасына кайтып, бүгенге көндә кызганычка дип әйтәсе килә, кайбер мәчетләргә кергәч, күреп була Шардуган кырыенда буяу банкасы кала, кисточкалар кала, перчаткалар кала, тагын нәрсәләр кала. Сорыйсың да, ни өчен булар монда калды дигәч, зиратка кергән әйберне апшап китәргә ярамый. Юк инде, бу теге нәрсәле ул? Хурафат. Хурафатка керә инде, апшыгырга ярамый. Апшыкта яндыр инде аны, нәрсәсе бар аның. Ул кай вакытта кеше Шунлыкта да менә бер караганда бик зур шүплекләр барлыкка килә зиратлар эчендә. Әлбәттә шунда ягалар инде, шунда гына ягалар, ләкин мәсәлән кыш буе, җәй буе хәтта ки 5 литрлы су банкаларында, 5 литрлы су бутылкаларда шунда менә калган бөтенесе, агач утырттым, ап килеп суын сиптем. Все, бутылка сапшара ярамый. Булмый. Бу бөтенесе харафат, рәхәтләнеп чыгарып, мусоркага ташларга да була шүплеккә, аны яндырырга да була. Монда проблема юк. Һәм беренче тапкыр килеп була шул бутылка су. Зираттан кайткач кулны җуырга кирәк инде. Анысы теге дөрес. Гомумән кулны һәр вакытта да җуып торырга кирәк, ул сөннәт. Ләкин теге бар бит әле халакал мутанаттиун теге арттыручылар бар. Арттыручылар теге чрезмерный арттыручылар бар. Кирәкми менә бу. Чрезмерность бездә юк диндә. Менә бар шәригать, бар аның кысалары, шул кысалардан чыкма бетте. Инде без шушы сорауга җавапны кайтардык, ягъни зиратта Шардуган хөкемен әйттек, ярый дип, фото турында әйттек, куймаска дип, һәм инде аннан тыш үлгән кешене теге сурәтләү, нитү буенча без инде исем фамилиясын, таш матур гына кичкенә генә теге нәтиҗәсе әйткәндә ташлар да шулай кирәкми. Бу исраф.
Кичкенә генә шундый, фамилия, имя, отчество. Ягъни күрсәтмә кем ята икән белер өчен генә. Бетте шул җитә. Нәрсәгә анда? Аны әле Шардуганга гына элеп куйсында ярыймы бер кичкенә тапка белән? Әлбәттә ярый. Менә беләсезме, татар зиратына кергәнегез бар инде сезнең, иске татар бистәсе. Андагы ташларны күргәч бер шаккатам. Ул ташны ул әллә ашаталармы ул таш белән, әллә ул аны коткара дип уйлыйлармы алар. Зур сурәтләр белән, әллә нинди зур ташлар, памятниклар ясыйлар, һәйкәлләр. Нәрсәгә соң ул? Беренчедән, ул бик зур гынах, ни өчен? Чөнки ул исраф. Икенчедән, кешене теге аның һәйкәлен ясап, ничектер кадерләргә телиләрме, аның дәрәҗәсен күтәрергә телиләрме? Аның дәрәҗәсе инде тегендә. Аның кылганнары белән бергә кирип китте инде ул. Әйе. Аны кадерләү мәсьәләсендә бу дөньяда кадерләргә кирәк иде. Анда теге зиратка кергәндә ук исәннәрнең кадерен бел, үлгәннәрнең кабрен бел дип язылган. Менә бу әйбер безнең һәр вакытта да истә булырга тиеш. Бу язу. Монда да шуның турында әйтәсе килә. Мондый ташлар куя күрмәгез җәмәгать. Бу беренчедән гынах эшлисез, икенчедән бу исраф булганга күрә. Икенчедән ул мәйтнең үзенә авырлык китерә. Инде мәйеткә файда китерә торган эшләрдән нәрсәләр бар соң алайсың? Бәлки теге кешене шул менә кадерен белмәй әле бу кешенең якты истәлегенә дип куя бит инде. Ләкин бәлки алар аның кабердәге тормышына күбрәк игътибар итсәләр иде. Мәсәлән, дуга, тагын нинди әле язалар бит анда соңгы бүләк дип, кабута кирәк инде ул аңа. Менә нинди бүләк биреп була? Нинди бүләк биреп була? Бүләк ул аның беренчедән үзе эшләгән изге гамәлләре, икенчедән аңа кылган дуга. Дугадан да зур бүләк булмый аңа. Аңа берәрсә кирәкми. Аны ашат булмый, ишетеп булмый, костюм кидереп булмый, йортта саклап булмый. Иң зур бүләк аның өчен дуга. Бигрәк тә аның баласының кылган дугасы. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйткән бит: "Иза матал абду инқата куллу амалуhu илля мин салас." Кеше үлгәч, аның бөтен гамәлләре туктала. Шәй бердән кала, берсе ул димәк садака җария дигән, хәерле гыйлем дигән, файдалы гыйлем, һәм инде хәйр дуга кылучы бала булса диде. Валадун салихун яд'у ла. Ягъни хәйр дуга кылучы бала. Менә аннан да зур бүләк булмый аның өчен. Ул бүләкне башта ул тәрбияләргә тиеш баланы. Синнән соң дуга кылсын өчен. Без ул баланы хоккейга җөртәбез. Ул баланы футболга җөртәбез. Олимпиадаларга җөртәбез. Фәннәрне яхшы укысын дип әйтәбез. Ләкин бу барысы да әйбәт. Нашар дип әйтмим. Ләкин бу дөньяда гына кала торган нәрсә бу. Бу әйберләр бу дөньяда гына кала. Ахиратың өчен нәрсә эшләрең сушы бала киләчәктә дугачы бала булсын, үзенә файдалы булсын, җәмгыятькә файдалы булсын, сиңа файдалы булсын өчен дип ахираткә бигрәк тә менә ахират турында уйламый кеше. Хәтта белсә дә дөнья мәңге түгел икәнлеген, белсә дә җан ул мәңге икәнлеген, җанга күбрәк игътибар кирәк икәнлеген аны аңласа да, ләкин аны ашыкмый эшләргә, чөнки яқин дигән нәрсә җитмәй. Убеждение. Менә шын күңелдән ышанырга кирәк, аңларга кирәк. Акылың белән, җаның белән, тәнең белән бу дөнья мәңге түгел икәнлеген, иртәгә бүген без анда китәбез, ләкин җан нәрсә белән барачак. Моның турында әлбәттә без уйланмыйбыз. Мәңге икәнен аңласак та. Җанны күбрәк тәрбияләргә кирәк. Җанга нәрсә кирәк? Аның ризыгы дуга, намаз, зикр, изге гамәлләр. Хәтта син бу дөньяда ата өчен, аның өчен алар исән булмасалар, хаҗ да кыла аласың, алар өчен ураза да тота аласың, садака да бирә аласың. Дуга да карагыз, нинди зур бүләк ул үзеннән соң шундый бала калдырсаң. Менә шуның өстендә эшләргә кирәк. Сезгә дә шул насихат. Инде хәзрәт күреп торам, сез безнең тамашачыбыздан килеп ирешкән алдагы сорауга менә матур гына бер күпер ясадыгыз үзегезнең шушы җавабыгыз белән, чөнки чыннан да менә инде кеше вафат булгач, шул барзах тормышлар үткәч, инде безнең ахыр заман җитә бит, һәм безнең тамашачыбыз шулай дип яза. Ахыр заманда без Аллаһы Тәгалә алдында нинди рәвештә тереләчәкбез? Кемдер мәсәлән ул көнне мунафикларның ике теле булулары, ике телле, ягъни ике тел чыгып тора. Дөньяда тәкәбберлекләрне киресенчә бик вак булулары турында әйтә. Чөнки мәсәлән кемнәр тәкәббер булып йөргән, кыямәттә бик вак булып тереләчәкләр. Моның турында Коръәни Кәримдә һәм хәдисләрдә нәрсә әйтелә дип сораганнар бездән тамашачыларыбыз. Хәдисләрдә килә, кешеләр кыямәт көнендә Аллаһ каршына җыелган вакытта кайберләре үз аяклары белән
нормаль рәвештә барачаклар. Кайберләре үрмәләп барачак. Кайберләре йөзе белән атлаячак дигән. Йөз өстендә наоборот. Кайберләре дуңгыз башы белән була, кайберләре ишәк башы белән була. Кайберләре менә әйтелде ике телле, кайберләре түбән хәлдә. Алар үзләренең гамәлләре нинди гамәлләр кылуына карап шулай кубарыла. Әгәр дә кеше тәкәббер икән, тәкәбберләр белән дус була икән, ул фиргавыннар белән бергә кубарылачак. Әгәр дә кеше тәкәбберләнгән генә түгел, үзенең гыйлеме белән масаеп, байлыкка җитеп, менә мин үземнең гыйлемем белән Аллаһ Тәгаланың монда катнашы юк дип, шундый дәрәҗәгә җиттем дип әйтсә, ул Карун белән кубарылачак. Инде имамнан алдан тизрәк укып имамны теге русча әйтмешли опережать итсә, алдан укса, ул ишәк башы белән булачак. Ишкә төшеп китик бу намазда, намаз вакытында имам вакытында иртәрәк сәҗдәгә китсә, рукуга китсә, харам гамәлләр белән шымган, харам ризык ашаган, бигрәк тә дуңгыз итен ашаган, ул дуңгыз башы белән була инде. Хәмин андый бик күп шунда сахабалар сорадылар, я Расулуллаһ ди, менә без ди аңлыйбыз ди, кеше атлаганын үрмәләгәнне йөз белән ничек барасың ди. Ничек аягы белән, шулай йөз белән дә өтеге мәҗбүри рәвештә атлаячак диде. Шын муттақиннар ничек Аллаһ Таала каршына җыелачак, алар ничек атларлар дип сорагач, Аллаһ Таала Коръәндә әйтә: "Яума нахшурул муттақина ила ар-рахмани вафда." Кыямат көнендә без муттақиннарны чакырырбыз, һәм алар зур карапларда булыр ди. Алар хәтта атламаслар ди. Карап кебек әйберләр, кайберләре теге дөя өстендә кебек шундыйрак алар атламаслар һәм шулай яшен тизлегендә җәннәткә барырлар ди. Һәмендә ал-ахиллау яума изин бa'дуhum li ba'din adu illa al-muttaqin. Кыямат көнендә бөтен дуслар бер-берсенә душман булыр ди. Менә бу душманлык булыр. Яума яфирру al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Yani ул көнне ди кыямат көнендә шушындый куркыныч, дәһшәтле көнендә төрле йөзләр белән, төрле телләр белән, төрле үрмәләүләр белән, йөрүшләр белән кешеләр бер-берсен күргәч, бигрәк тә бер туган яума яфирру al-mar'u min akhihi, бер туган эне абыйсыннан кача. Wa ummihi wa abihi, ата-анасыннан кача. Wa sahibatihi wa bani, дусларыннан, балаларыннан кача. Мин сезне белмим, үз хәлем үз ай нәфси, yani шундый минем нәфсем, мин үзем, мине үземә котылырга кирәк, китегез барамыннан дип кеше качачак. Шундый куркыныч, дәһшәтле көндә. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә синдерә муттақиннарны: "Ал-ахиллау яума изин бa'дуhum li ba'din adu." Yani bütün дуслар, кардәшләр, туганнар, бөтенесе бер-берсенә дошман булыр, бер-берсеннән кашыр. Bir kişi de bir-birisi için yaklıyım deyip durmaz. İllel muttaqin. Muttaqinlardan qaladı. Şimdi biz tamaşaçılar için muttaqin sözünün Elbette ama jitir biz. Muttaqi degan söz vaqa yaqi, yani günahlardan yirak bulgan, Allah Teala'nın qoşqanın ötəp duyğanlarından tıyılıp, şın көңілдән Allah Teala'nın tuyup, Allah Teala'nı tuyup, bütün мәхәббәтен Allah Teala'ga bağışlagan, Allah Teala'dan qorqıb əməl qılğan adam balası. Mənə bu muttaqin deyə bətələr. Mənə şuşu kişilər qiyamət günündə bu dünyada da alar big dus bulalar, ahirətdə də alar bir-birisini unutmaslar. Quran hafizlar, galimlər, şahidlər, siddiqinlər alar indi bir-birisinə şəfaqət qılırlar ikən. Şuna görə aytələr bitində ən xeyirli dostluq ol İslamda, taqvalıqda, imanda bulğan dostluq. Bu dünyada əgər də sen dürüst dost tapasınız ikən, bu dost seni əgər də təgə xalqınğa, imanınğa təsir etə ikən, senin taqvalığına təsir etə ikən, g'ilmingə təsir etə ikən, yardım etə ikən, bu dostunu sen ayağın qolların bilən tutunurğa tiyиш bu dostqa. Həm indi bu dost qiyamət günündə də seni taşlamaz degan söz. Mənə bu Allah rizalığı üçün yaratу deyə atala. Allah rizalığı üçün ayrılğan, Allah rizalığı üçün yaratqan kişilər Allah'ın kölgəsi asında bulur degan bit Peyğəmbər sallallahu əleyhi. Mənə jili türküm Allah kölgəsi asında bulğan kişilər turunda da var. Alar bütünüsü də
шушы тақвалык белән бәйле булган кешеләр. Менә кыямәт көнендә шундыйрак бер ни булачак, бер вакыйга булачак дип әйтәсе килә. Ләкин тел белән сөйләргә бик җиңел инде ул. Ләкин кай вакытта безнең теге төшебезгә керә бит инде кошмар дигән әйбер. Без куркып уянабыз. Минем үземдә дә шундый төшләр булганы бар, кешеләрендә сөйләгәне бар, кыямәт күргәннәре бар. Мин үземнең җәннәткә кергәнемне күргәнем бар дип хыялланам инде үземчә инде, ярар мин әйтәм, насип булсын инде дип. Әмма ләкин кыямәт вакыйгаларын күргән кешеләр бар. Алар менә тормышның соңгы сулышына кадәр шундый теге куркып яшиләр аннары. Аллаһ Тәгалә күрсәтә аларга шин дәһшәтне шул кыямәт көнендәге төштә. Һәм инде гомер буе кеше шундый тақвалыга әйләнә. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә безгә аны күрсәтсә, бәлки без дә үзгәрер идек. Ләкин без беләбез бит инде үлгәч аннары кайту юк. Раббирҗиун дип әйтәләр. Хикмәте дә шунда шин. Әйе. Я Раббым кайтар дип әйтәсең син аннары кайтып булмый. Бу әле әлхәмдүлилләh төштә генә күрде, кайтты, үзенә күрә бер дәрес алды, үзгәрде, бүтән генә кылмады әлхәмдүлилләh. Менә мин сезгә дә әйтәсе килә, кыямәт ул бар, ул хак, ул булачак. Һәрбер җан иясе кыямәт көнендә җавап бирәчәк. Бер бертек гамәлегез дә, бер тузан бер хәтлектә булган гамәлегез дә юкка чыкмас. Бер тиенегез дә юкка чыкмас. Барысы өчендә җавап бирергә туры килер. Шуңа күрә һәрбер адам баласы нәрсә сөйләгәнен үлчәп сөйләсен. Бәлки ул Аллаһ каршында ул кичкенә генә булып саналыр дип уйлар. Юк, үзе аны кичкенә бер сүз дип санар. Ләкин Аллаһ каршында ул бик сүз булырга мөмкин. Һәм аның өчен хәтта җәһәннәмгә дә китүең бар. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә: "Ла тад'у анфусакум илля би хайр." Үзегез дуа кылганда бәддуа кылмагыз. Үзегез эшендә хәерлене генә сырагыз дигән. Чөнки фа иннал малаиката юаминуна бима тaqulun. Хакыйкатта фәрештәләр сезнең әйткән һәр бер сүзегезгә амин дип әйтә ди. Кай вакытта ышкындырып җибәрәсең, ул киләчәктә шу фәрештәнең амин дигән сүзе туры килгәнгә шулай килеп чыгарга мөмкин. Шуңа күрә һәр бер сүзендә үлчәп, дуаңда да нәрсә әйткәнеңдә аңлап әйтергә тиеш. Кай вакытта бит инде без ашудан, Аллаһ сине теген итсен, булай итсен, менә мин бетсәм иде, үлсәм иде дип әйтәбез. Нашар сүзләр әйтәбез, үзебезгә бәддуа укыйбыз, кешегә бәддуа укыйбыз. Фәрештәләр амин дип торган теге шагына туры килсә. Шуңа күрә юкканы Пәйгамбәребезнең хәдисендә монда искә алып була, юкканы Пәйгамбер әйткәндер. Мин белгәннәрне белсәгез, күп еллар идегез, әскеләр идегез дигән. Шуңа күрә инде теге кыямәт турында сөйли башлагач, аның турында фикерли башлагач, кеше чынында үзгәрә, йөз ягыннан да үзгәрә, кыяфәт ягыннан да, күңел ягыннан да һәм һәрберегезгә үзгәргә насыйп булсын. Аллаһ насыйп итсен. Кыямәт турында дигәндә, кыямәт турында әгәр дә беләсегез килсә, үлем халәтләре кыямәт турында 2 сүрәне Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям укырга ярата иде. Беренчесе ул кыямәт сүрәсе, икенчесе ул Каф сүрәсе. Менә ашыгыз да тәфсирен укып карагыз. Анда бик теге җитди язылган, һәм инде бик тәфсилләп язылган. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям Каф сүрәсен укыганда гел елыйдыр иде. Чөнки нишәп йөзе үзгәрә иде, елыйды, нишәп нәрсә булды я Расулуллаһ дигәч, миңа Аллаһ Тәгалә бүген Каф сүрәсен иңдерде диде. Һәм анда кыямәтнең бөтен дәһшәтле вакыйгалары сөйләнә диде. Инде шулай ук әле ахыр заман турында мәсәлән шул 30-нчы җүзне алсак инде гомумән анда бит инде бик күп еш килә менә. Иман турында күбрәк килә. Иман турында ахыр заман. Иманга бәйләнгән, иман нигезләренә бәйләнгән күп кенә диге галимнәребез дә шуңа күрә шул 30-нчы җүздән башлагыз дип әйтәләр бит инде. Кайчакта менә шул нәкъ менә шушы вакыйгаларны. Авыр җүзләрдән санала. Бик авыр җүзләрдән санала. Кыска гына сүрәләрдән торса да бик авыр җүзләрдән санала мәгънәви яктан. Чыннан да инде кадерле тамашачыларыбыз, чыннан да бик зур тема. Айырым сөйләгән сәттә ул айырым бер программа өчен булар иде. Без искә төшерәбез. Имамнан сорык тапшыруы бар эфирда. Без сездән килгән сорауларга җавапларны эзлибез. Экраннарда булган адресларга аларны юллый аласыз. Без аларны шуннан эзләп, шуннан карап, укып, инде шушы студияда хәзрәтләр белән бергә җавапларны эзләрбез. Инде имамнан сорык тапшыру дәвам итә. Хәзрәт, сезгә икенче сорау. Иван Купалы Масленица бәйрәмнәрендә катнашырга ярыймы?
яки Масленица ярминкәсендә сатыла торган кыймакларны ашарга ярыймы дигән безгә бер тамашачыбыз. Ул кыймаклар хәләл икән, ашагыз, ләкин бездә теге башка дин әһелләре оештырган бәйрәмнәрдә без катнашмыйбыз. Сорауның җавабы кыска. Шулай гына әйтим әле сезгә. Монда инде ашау мәсьәләсе кемдер язган инде теге. Ашасаң нәрсәсе бар аның. Ул теге барып, хәтта әгәр дә ул шәригатькә каршы килмәй икән, мәсәлән, бала туса христиан кешесенең барып шушы баланы туу белән, бүләкләр белән килеп, аны котларга була. Ләкин менә дин белән бәйле, гакыйдә белән бәйле булган әйбердә без катнашмыйбыз. Мәсәлән, без Казанда яшибез, сезнең белән без дип әйтгәндә, ярар ул авылларда мәсәлән бер мәчет, икенче бер авылда ул ширкә, һәм алар үз мәхәлләләрендә яшиләр. Монда мәсәлән, адым сайын ширкә, адым сайын мәчет, мәктәп балаларын экскурсиягә йөртәләр, мәсәлән, бер көнне алар Кол Шәрифкә кереп чыктылар, карап чыктылар, икенче көнне алар мәсәлән бер төрле зур матур гына ширкәгә алып керделәр ди. Менә мөселман балалары анда керә аламы, яки гомумән мөселман кеше мәсәлән, мин сез кереп, нәрсә икән бу гомумән дип тора Умар ибн Хаттаб вакытын искә төшерик. Ул христианнар белән бик хәерле мөнәсәбәттә иде. Аларның ширкәүләренә дә керде. Хәтта аңа тәкъдим ителде анда намазны башкарырга. Ләкин ул барбер укымады, ширкәүнең тышында укыды. Ни өчен? Чөнки бу безнең гыйбадәт ни түгел. Гыйбадәт ханасы түгел бит. Түгел, һәм башка мөселманнар бу гамәлне кылмасыннар өчен Умар ибн Хаттаб анда укымады. Шуңа күрә кирип чыгу, карап чыгу, ул культура белән танышу, анында бернинди теге ихтилафлык юк, каршылык юк, әмма шушы диндә булган башка диннәрдә булган мөрәсимнәрдә, бәйрәмнәрдә катнашу безгә теге килешми дип әйтәсе килә инде. Чөнки без бит инде мөселманнар һәм үзебезнең динебездәге булган акыйдәбезне динебездә булган бәйрәмнәребезне генә үткәрә алабыз. Башка диннәр белән бәйле булган әйбергә без катнаша алмыйбыз. Әгәр дә безгә бер христиан кешесе тегендә Пасхага алып килде күкәйләр, кыймакларын алып килде икән, ашагыз дип, без аны хәләл икән беләбез, алабыз. Монда бернинди ни юк. Әмма ләкин анда катнашу безгә килешми. Инде шушы сорауга да җавап табылды. Хәзрәт, без үзебезнең тамашачыларга искә төшерәбез. Эфирда имамнан сорау тапшыруы бара. Без сездән килгән сорауларга җаваплар эзлибез. Менә шундый кызыклы сорау бер яктан фикх ягыннан дип әйтик инде. Чөнки мәсәлән, әле генә яшәп киттек сезнең белән барзах тормышы турында, ахират тормышы турында, кешенең тәне турында, ничегрәк аны күмәләр. Менә инде шундый авыр сорау, мәсәлән, шул эш белән шөгыльләнүчеләргә альпинистлар турында сорау. Тауларда вафат булган альпинистлар тәннәрне шунда ук бозда, карлар астында калдыралар дигәннәр инде, алып кайтмыйлар. Моңа ислам дине ничек карый дигәннәр. Шуннан да авыр сорау. Әгәр дә мөмкинлек бар икән инде аларны эзләп табуда һәм инде башка гадәти булган кабергә күчерергә, бу яхшырак. Әмма ләкин анда мөмкинлек юк икән, аларның кабере шунда кала инде. Һәм инде аларга теге заучны гына җаназа укылып, дуа кылына инде. Әгәр дә бигрәк тә алар мөселманнар булса. Аннан соң бит инде кеше бер әйберне аңларга тиеш. Әгәр дә тормышка, гомергә, кешенең хаятына ниндидер бер куркыныч янаса, һәм аны белә. Барам үлем ихтималы бар дип. Бу дөрес түгел. Кеше үзенә теге кул салган кебектә. Белә торып зыян китерү дип әйтик. Белә торып зыян китерү. Ул белә шушында үлеп калу бар. Куркынышы. Мөселман кешесе андый куркыныч әйберләргә барырга тиеш түгел. Әлбәттә, тәвәккәл дигән нәрсә бар. О, мин Аллаһка тапшырдым. Без беләбез мәшһүр хадисне дия турында. Тәвәккәл кылдым Аллаһка дип диясен бәйләмәгән кеше турында. Син башта бар бәйләннәр тәвәккәл кыл дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Ихкилха ва тәвәккәл. Әлбәттә, Умар ибн Хаттабның тормышыннан искә төшерик, тәкъдиргә сылтыйлар күп кеше. Теге Шамга баргач анда чума башлана. Таун дип әйтелә инде ул гарәпчә. Шунда кешеләр әйтәләр, керәбезме, яки кайтабызмы? Умар ибн Хаттаб нәрсә ди, кайтабыз. Син әсә Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиреннән качасыңмы ди.
Әйе, мен Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиреннән Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә качам ди. Акыллы кеше аңларга тиеш. Тәкъдир ул теге нәрсә дигән сүз ул? Ул теге менә булай дип кул белән тоттың да бардың, кайттың түгел. Тәкъдир ул программа. Менә булай эшләсә булай була, булай эшләсә булай була. Аллаһ Тәгалә алдан белә ничек бу нәрсә буласын. Ләкин менә бу акылны да бит Аллаһ бирде, ул да бит тәкъдиргә керә. Әйе, гыйлем алу да тәкъдиргә керә, дуа кылу да тәкъдиргә керә. Ибн Гумар дуа кылганда Кәгъбәтулла янында, "Я Раббым, әгәр дә син мине язган булсаң бәхетләр җөмләсеннән аны сүртеп, бәхетсезләр җөмләсеннән язган булсаң, аны сүртеп мине бәхетләр җөмләсеннән яз", дип. Аста комментарий галимнәрдән. Бу да тәкъдир. Аның дуасы да тәкъдир. Ул программа, ул салынган, ул программа булмаса, нәрсә була? Җимерелә бөтен әйбер. Ул булырга тиеш, аныңсыз булмый. Ләкин ихтияр кеше бирелгән икән, бу да тәкъдир. Син Аллаһ Тәгалә мөмкинлек бирде, я кирип шумадан үләргә, я китергә. Менә монда сахра, менә монда яшелчә. Син сайлыйсың инде. Монда барсаң, сусаудан үләргә мош, монда исән каласың. Акыллы кеше разы шунда бара Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәлләп. Бу бит ахмаклык. Бу тәкъдиргә каршы килү кебек була да инде. Шуңа күрә монда тәкъдир мәсьәләсе дә бар. Моны бит инде инкар итеп булмый. Икенче яктан, мәсәлән, кемдер үзе өчен шөгыльләнә, альпинистлар буларак инде, мин үзем өчен барам, үзем өчен йөрим дип әйтүчеләр бар. Шулай ук инде шул коткаручылар бар бит инде. Бу чиракта дагы, мәсәлән, коткаручы. Әгәр дә бөтен теге иминлек ягыннан бөтен шартлар тутырылган икән, әлбәттә монда бер нинди теге каршылык булырга тиеш түгел. Әмма ләкин син белә торып, иминлек ягыннан бер нинди юк, шаралар юк, һәм инде на произвол судьбы дигәндәй, син барасың, әллә була, әллә юк. Аллаһның рәхмәте булсан, син бәлки сен сау кайтырсың. Кайтмасаң. Әйтәләр бит инде, 2 машина белән 200-250 белән барсаң, уйла калсаң, син как самоубийца буласың дип. Монда да шундыйрак хөкем булмас микән монда дип уйлап куям мин кайвакыт. Кыяс ясап карасак дип әйтәйин. Уйлап куям инде. Шулай булмас микән дип. Кеше шуңа күрә бөтен яктан да уйлап, фикерләп, үз гомеренә, хаятына куркыныч, янамаслык бөтен шартларны карап чыгарга тиеш. Иминлек ягыннан, тынычлык ягыннан, кава торышы, башкасы. Әгәр дә барысы да әйбәт икән, туры килә икән, спасательләр бар икән, коткаручылар әйтмәшләйме, бара инде Аллаһка тапшырып. Чөнки ул бөтен яктан да әзерләнеп барды. Син дә бит инде машинада бәреләм дип һаман чыга алмыйча утыра алмыйсың бит инде. Ләкин чыккач правилаларны үтә. Монда да шулай. Бардың икән, андагы булган кагыйдәләрне үтә. Без бит инде һава начарайып киткәч машинада чыгып китмибез. Беләбез куркыныч. Монда да шулай. Һава начар икән, иминлек ягында теге гарантия юк икән, барма. Ләкин кай вакытта кириләр бар. Монда инде үзе җавап бирә инде Аллаһ каршында. Инде шушы сорауга да җавап табылды бугай. Аллаһка шөкер. Без үзебезнең тамашачыларыбызга шушындый сорауларга рәхмәтләребезне әйтәбез, чөнки алардан шушындый сораулар килеп биришкән күрә инде бик күп тамашачыларыбыз шушы мәгълүматларны ишетеп калалар, белеп калалар һәм киләчәктә шушы сез әйткән насихатларга, вагазларга таянып эш итсәләр дигән теләктә калабыз. Алдагы сорауга күчәбез сезнең рөхсәт белән. Аллаһы Тәгаләдән бир дип сорага ярамый диләр. Ничек Раббыбыздан кирәкле бирләрне сорап буласың? Шундый кызыклы сорау. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Валиллаһил асмаул хусна фад'уһу биха." Аллаһ Тәгаләгә күркәм исемнәр тиеш диде. Аллаһ Тәгаләнең матур күркәм исемнәре бар диде. Шуның белән Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп дуа кылыгыз диде. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фад'уни астаҗиб лакум." Миңа дуа кылыгыз, мин сезгә җавап бирермен диде. Һәм шундый аятлар алар бар Коръәндә. Без дуаның тәртибен генә үтәргә тиеш. Беренчедән, дуа кабул булсын өчен без халал ризык ашарга тиеш. Харам ризык белән тукланган тәннең дуасы кабул булмый. Аннан соң дуаның шартларының берсе, ул да булса, дуа башында әгъузу бисмиллахны әйтеп, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямга салаватлар әйтеп, Аллаһ Тәгаләгә хәмд сәнәләр әйтеп, "Алхамдулиллах ва салату ва саламу аля расулиллах" дип әйтсәң була.
Һәм инде үзеңнең күңелендә нинди теләгең бар, ул теләкләр дә бәйле булырга тиеш Аллаһ Тәгалә риза булган әйберләр. Мәсәлән, син Аллаһ Тәгаләдән харам әйберен сорый алмыйсың. Менә күптән түгел генә миңа язлар, шундый хәзрәт дуа кылалы җегетем белән кавышыйм әле ди. Әйтәм, ничек андый дуа кылыйм ди сиңа? Җегетең белән никах тизрәк булсын дип дуа кыла аламмы сиңа? Ягъни харам булган әйберләрдә без дуа кыла алмыйбыз. Аллаһ риза булган хәләл әйберләрдә дуа кылырга тиеш. Менә шул вакытта гына дуа дөрес була һәм кабул була. Аллаһ Тәгаләдән biz bir дип түгел, я Раббым бирсәң иде дип сорарга бик күркәм булыр иде. Һәм инде Аллаһ Тәгаләгә bir дип әйткәнче үзебез нәрсәдер бирергә тиеш. Аллаһ Тәгалә әйтә бит: "Ияка нәгъбуду ва ияка нестаин." Башта без гыйбадат кылабыз, аннары синнән ярдәм истибез дип әйтәбез. Син Аллаһ Тәгаләгә башка гыйбадатыңны кыл. Үзеңнең әлешеңне кирт. Халал аша, харамнан ярагай, намазыңны укы, изгелекләр кыл. Инде Аллаһ Тәгалә һичшиксез шуннан соң сиңа да җавап бирәчәк. Ләкин без еләшкән һәр вакытта да авыр булганда гына Аллаһ Тәгаләгә мөрҗәгать итәргә. Узкуруллаһа фирраха. Пәйгамбәрнең хадисе: Аллаһны искә төшер рәхәт вакытында. Язкурука фи шидда. Сине авыр вакытта Аллаһ Тәгалә искә төшерер диде. Капма каршысына эшлибез. Менә дуаның кабул булуында ничек сорарга икәндә менә шушы хадис җавап бирә. Аллаһ Тәгаләне һәр вакытта да истатутык авыр булса да, җиңел булса да, ул вакытта Аллаһ Тәгалә безгә дә җавап бирер. Ничек кенә сорасаң да, я Раббым бирсәң иде дип тә сорасаң, я Раббым бир дип тә сорасаң да, бу шәригатькә каршы килмәй. Ләкин нәрсә сорыйсың, кайчан сорыйсың, нинди халәттә сорыйсың, бу да бит инде мөһим. Инде дуаларның кабул була торган вакытлары бар. Мәсәлән, җомгада бик җомга көнендә бик теге яшерен вакыт бар. Тахаҗҗуд вакытында, мәсәлән, яңгыр вакытында, хаҗ вакытында, ифтар вакытында бик күп андый вакытлар, кайчан дуалар кабул кылына. Һәм шушы шартлар үтәлгәннән соң, шушындый кирәкле вакытны табып та дуа кылсаң, нур өстенә нур була инде. Менә шушы нур өстенә нур бул дигән җөмләдә без әйдәгез үзебезнең бүгенге көндә тапшыруны тәмамлыйк. Шуннан да бик нурлы, бик якты булды тапшыруыбыз. Сораулар да күңелле иде, кызыклы иде. Чөнки шуннан да менә кеше күренеп тора үзенең тормышында динне менә беренче урынга куеп барасы килә һәм кызыксына, менә ничек барсам дөрес булыр икән, ничек эшләсәм дөрес булыр икән дип. Инде без үзебезнең тамашачыларыбызга теләп калыйк, шуннан да тормышлары динле булсын, мәгъишәтләре динле, диннәре мәгъишәтле, озак гомерле булсын, гомергә кадәр җитсен һәм инде барыбызга да Аллаһ Тәгаләнең юлында вафат булырга насыйп булсын. Инде без бүген ахыр заман турында сөйләштек, кыямәт турында сөйләштек. Шунда менә сез әйттегез, кем нинди өлкәгә карый, шулар белән бергә кубарылыр дип әйттегез. Инде барыбызга да Пәйгамбәрбез янәшәсендә вассабиқун ас-сабиқун әхилләр булып кубарылырга насыйп булсын. Амин. Юсуф алейхиссаламның шундый матур дугасы бар. Таваффани муслиман ва алхиqni bis-салихин. Я Раббым, мине мөселман итеп вафат кыл һәм изгеләр белән бергә җәннәттә җый дип. Амин дип әйтик. Инде без бу шушы дуга һәм үзебезгә дә шушы дуганы язып алып, өйрәнеп куйык. Инде шушындый матур дугалар өчендә, җаваплар өчендә сезгә үзебезнең исеменнән дә, тамашачыларыбыз исеменнән дә рәхмәт әйтәбез һәм саубуллашабыз бүгенгә. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва Аллаһ баракатуһ. риза булсын. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһ. Кадерле Хозур ТВ тамашачылары, эфирда Имам Насыйри тапшыруы иде. Бүгенге безнең кунагыбыз Салах мәчете имам хатибы Тимергали хәзрәт Юлдашев иде. Инде без сездән килгән сорауларга җаваплар кайтарабыз. Аларны шушы экранда булган адресларга юллый аласыз. Без бүгенгә сезгә саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.